Bizden Balaşak Balalar Bakşasında bu oyunda 5 türküm işli. Onda bizden oyunda indi gadette işe otpuska gide terbiyeşiler, kişi terbiyeşiler, işçiler. Onlar onunla biz her yıl sayın mektepten, gimnaziya, adaryonkadan okuşu balalarına olabız. Bu oku yılında iyun ayında bir bala işledi. Mene iyul ayında 4 kız işliler bizden. Ağustos ayında da 3 kız gelecek. Biz onların işlerinden bir kanaat, onlar bir tırşıp işliler. Koridorlar jiştirucu bulup, kirler yuvuşu bulup, hem kişi terbiyesi bulup işliler. Bağlarını bilen bir matur edip oralaşarlar. Bağlar da alarını yarata, onlar da bağlarını yaratalar. Biz onların işlerinden bir kanaat, oğa tabada yoxşığına okusunlar, iş tecrübesi toplasınlar, uğuşlar alara. Мен Галимуллина Фариде, практикада эшлим. Балалар бакчасы болашакны неге сайладым дегенде, менин жавап бик те кыска һәм бик те түгел булыр. Болашак балалар бакчасы Сабада эң яхшы бакчалар булып санала. Шуңа күрә инде мен монда озак тойлап тормыйча, әни мен монда эшләячәкмен дип әйттем. Алдан ук һәм инде шушында эшкә кергәнемә бик тә шатмын. Балалар белән дә эшләргә өлгерәм. Шуларда да менә керләр тәклим, керләр юабыз. Барысында эшлибез. Җитәкчеләр безне гел контрольдә тота, карап торалар. Аларның контрольләре ул бик тә дөрес дип саныйм. Алар безне ачуланмыйлар, түгел әйтәләр нәрсә эшләргә кирәк икәнен. Шуңа күрә инде кызларга, студентларга, балаларга барысына да монда килергә киңәш итәм. Чөнки җитәкчеләр дә сезне карый, сез инде беренче чиратта хатын-кыз буларак, кызлар буларак тормышка ияләнәсез. Нәрсәне ничек эшләргә, ничек дөресрәк эшләргә, балалар белән ничек эшләргә икәнен күрәчәксез. Үзегездә сынап карашаксыз, бәлки берәрегез бакчага да эшләргә керәдер, шуңа күрә инде монда керергә киңәш итәм. Безнең инде 2014 елдан бирле җегетләр мәктәп белән договор нигезендә инде эшлиләр. Елдагын 15-20 җегет дип әйтик инде хезмәт куя. Аларның хезмәтеннән үзебез дә канәгать, алар да канәгатьтер дип уйлыйм. Үзләренең вазифаларыннан да, эш мөмкинлекләреннән дә, хезмәт хакларыннан да, барсыннан да канәгатьтер дип уйлыйм. Бүгенге көндә егетләр тырышып эшлиләр. Быелгы елда инде июнь аенда безнең 5 егет хезмәт куйган, үзләренең тырыш хезмәтләрен куеп. Инде июль аенда яңадан 5 егет алыштырды. Август аенда инде яңадан 5 егет чиратта тора, әле шулай ук инде килергә теләк белдерүчеләр дә бар. Бүтән кешене, бүтән егетләрне бүгенге көндә алып та битереп булмый дип әйтергә кирәк. Ансы да дөрес уяклары да бар. Инде без шул бүлгәләп булса да аларга тырышабыз. Икешәр ай көткән җегетләр дә бар. Менә стажларакларын инде алдагы елда көткән җегетләрне инде без икешәр айга да аларга тырышабыз. Аларның үзенә күрә хезмәтләрен бәяләп инде бу хезмәт хаклары да әзмә күпме барыбер өстәмә була бит инде аның үзләренә 1 ай белән 2 ай бер түгел эшләү хезмәт хакы. Шуңа күрә андый мөмкинлекләр дә тудырабыз. Тагын нәрсә әйтим, бүгенге көндә алар 1000 баш кәҗәне көтүгә йөртәләр, алып чыгалар, алып кайталар. Көнгә 4 сәгать эш сәгатьләре чыга. 15,500 артык зарплаталар чыга инде. Эш сәгатьләренә карата инде арткан очракта зарплаталар да өстәмә шулай ук инде елда инде яңадан бүләкләргә тырышабыз. Шушы җегетләребезне 1 сентябрьдә мәктәпкә барып кайран гына бүләкләр алып күңелләрен күрергә тырышабыз. Шундый чаралар бар инде. Көтү бетергәннән соң соңгы көнне обычно җыелып, шушында үзләренең мәйданнары бар. Анда сабан түшикелле бәйрәмдә уздырып алабыз без аларга. Шундый чаралар белән шулай дип бүгенге көндә яшәп ятабыз. Бу шушы 2 көтү чыга индеме?
Üç kütü шыға. Бұлар яңадан ikisi менә дә үшінші kütüне алып төшәләр бұлар яңадан. Яңадан Просто саулы бетмәгән алары. Шушы җегетләр менә. Шушы җегетләр менә дә монда инде 3 көтүгә 5 җегет дип әйтик инде. Көтү саен бер җегет булса да өлгерәләр. Ну алып чыкканда, алып кайтканда менә шул әзрәк бер-берсенә ярдәм итү кирәк. Шуңа күрә без инде өстәмәрәк алабыз инде аларны. Бер көтү белән икенче көтүне кушмау да кирәк бит. Шуңа күрә шундый. Ничего там было?